Кырмыска зор түгел, шулай да тауларны актара. Узган эштән төш яхшы. Яңгыр белән җир яшәрер, дуга белән ил яшәрер. Кадерле тыңлаучылар, игътибар иттегезме? Нинди хикмәтле, мәгънәле җөмләләр. Бүген мин сезгә татар халкының мәкаль әйтемнәренә кагылышлы, Төркиядә дөнья күргән, басылган китаплар турындагы мәкаләмне укырга булдым. Рәхим итеп тыңлагыз. Кырмыска зур түгел, шулай да тауларны актара. Мәкалә. Автор Айзирә Гәрәева Акчура. Ата-бабаларыбызның тел байлыгы, тапкырлыгы һәм зирәклеге, тормышка карашлары мәкалләрдә, әйтемнәрдә ачык сизелә. Ата-аналар балаларына үгет-нәсихәт биргәндә дә, яки кабинетларда җитди сөйләшүләр барганда да, шулай ук дус ишләребез белән киңәш тотканда да, әлеге мәкалләр, әйтемнәр авызыбыздан чыгып очалар. Шулай итеп, җанлы сөйләмдә телдән телгә күчеп сакланалар. Фәнни яктан аларны туплауга, җыюга, өйрәнүгә исә мәшһүр шәхесләребез Хуҗа Бадыйгый, Каюм Насыйри, Нәкый Исәнбәт һәм башка татар галимнәре үзләреннән зур өлеш керткән. Әлеге шәхесләребез хакында татар мәкалләрен өйрәнгән, халкыбыз хәзинәсе белән башка милләтләрне таныштырган Төркия галимнәре дә яза. Тарихчы, тел әдәбият белгече һәм җәмәгать сәясәт эшлеклесе Абдуллах Баттал Таймаз, Габделбарый Габдулла улы Баттал 1883 елда туган, 1969 елда вафат. Татар халык әдәбиятын Төркиядә таныткан татар галимебез. Аның Казан төрекчәсендә ата сүзләре вә даимләр китабы Төркиядә 1965 елда басылып чыккан. Төрекләр мәкалләргә ата сүзләре дип әйтәләр. Әйтемнәрне исә даимләр дип йөртәләр. Әлеге хезмәтнең бер өлешен тәшкил иткән яңа басма 1988 елда дөнья күргән. Китапта латин графикасында татарча язылган һәм төрекчәгә тәрҗемә ителгән 430 татар мәкале һәм әйтеме урын алган. Автор үзенең җыентыгын Каюм Насыйри хезмәтләренә таянып һәм Финляндиядә яшәүче татарлар ярдәмендә туплауы хакында әйтә. Төркиядә татар мәкалләрен туплаган башка бер автор профессор Мустафа Үнәр. Ул үзенең татар ата сүзләре дип аталган җыентыгын Хуҗа Бадыйгыйның халык әдәбияты мәкалләр, табышмаклар китабына таянып эшләвен язган. Бу китап иске татар имласы белән язылган. 1926 елда Казанда дөнья күргән. Профессор Мустафа Үнәр үзенең җыентыгына әлеге китаптан 1200 мәкаль урнаштыра. Мәкалләр нигезендә 1372 сүздән торган татарча төрекчә сүзлек төзи. Бу китапны 2004 елда Төркиядәге татарларның, башкортларның Идел Урал төркиләре мәдәният һәм ярдәмләшү җәмгыяте дә нәшер иткән. Әлеге татар халкының мәкалләренә, әйтемнәренә кагылышлы китаплар белән танышканда, бүгенге көндә инде күп кенә мәкалләр өлешчә яки бозылып әйтелгәнен аңлыйсың. Яисә аларның күп төрле вариантлары барлыгын күрәсең. Шундый бер мисал китерәм. Бездә Татарстанда, Россиядә дип әйтимме, бер мәкаль еш очрый. Изгелек эшлә дә суга сал диләр. Халык белер, халык белмәсә балык белер. Кыскартып кына яхшылык эшлә дә суга сал, балык белер. Яки изгелек эшлә дә суга сал, бурау эшлә дә әйтәләр. Яхшылык кыл, дәрьяга сал. Балык белмәсә, халык белер дигән варианты да бар. Төркиядә яшәгән татар галиме китабына ул яхшылык кыл да дәрьяга сал. Балык белмәсә, халик. Халик сүзе баш хәрефтән языла. Аллаһның бер гүзәл исеме. Үлчәүче дигән мәгънәдә. Халык белер. Кабаттан укыйм. Яхшылык кыл да дәрьяга сал. Балык белмәсә,
Халық білер. Yani Allah bilir. Әлбәттә, эчтәлеге ягыннан караганда, әлеге мәкальләрнең кайсын ишетсәң дә, яхшылык онытылмас дигән фикер кала. Әмма барбер никадәр аерма. Яхшылыкны балык белер, халык белер, Аллаһ белер. Бүгенге көндә татарларның туган җире Татарстанда тел саклау проблемасы кискен торганда, чит илдәге галимнәрнең татар теле байлыгына багышланган хезмәтләре үзе бер горурлык хиссен уята. Бу җыентыкларга кергән әйтемнәрнең күпләрен ишеткәнебез дә юк кебек. Һәр хәлдә миңа шулай тоелды. Шуңа күрә халкыбызның җыр теленә тагын бер кат сокланып, бер кайчан искермәс мәкальләрне искә төшерергә булдым. Кайберләрен, кадерле тыңлаучыларым, сезгә дә укып китәм. 10 сумны тотарга 100 сумлык баш кирәк. Адам фәрештә булмас, әрекмән кәбестә булмас. Акчалының кулы уйный, акчасының күзе уйный. Ала каргада аласың булсын. Алып анадан туар, ат биядән туар. Атың яман булса, сатып кутылырсың. Кардәшләрең яман булса, кашып кутылырсың. Хатының яман булса, ничек кутылырсың? Азгын булсаң, асарлар. Юаш булсаң, басарлар. Урта булсаң, ил башы ясарлар. Килешәсезме, кадерле тыңлаучылар? Комментарийларда язып калдырыгыз фикерләрегезне. Тагын берничә мәкаләне укыйм. Бәхете алга барганның әтәше дә күкәй сала. Барса, тауга каршы да бара. Бармаса, тау астына да бармый. Барның эше фәрман белән, юкның эше дәрман белән. Басуда балык булмас. Киткән килер, күмелгән килмәс. Куган да Аллаһ ди, кашкан да Аллаһ ди. Харамнан килгән харамга китә. Гомер эше күмер. Чикерткәдән курыккан иген икмәс. Тамак булмаса, тамук та булмас иде. Узган эштән төш яхшы. Яңгыр белән җир яшәрер, дуга белән ил яшәрер. Ялгызлык тик Аллаһка ярашыр. Итегең тар булса, дөньяның киңлегеннән ни файда? Кашып киткәнче, чәчеп кит. Карга карга белән очар. Кырмыска зур түгел, шулай да тауларны актара. Süt белән кергән, жан белән чыгар. Замана бузык булыр, юллар түзек булыр. Роза, ураза, намаз туклыкта, иман качар кытлыкта. Моңлы кеше моңын сөйләгәндә, моңсыз кешенең башы авырта. Кадерле тыңлаучылар, Казан төркчәсендә ата сүзләре һәм даимләр дигән китаптан даимләр, ягъни әйтемнәргә дә тукталам. Еш кына телгә килгән, әйтелгән кайбер әйтемнәр. Акча бер букча. Аяклы каза. Балавы сыга. Башыма тай типмәгән бит. Ә менә булары миңа калса бик сирәк ишетелә. Яр якасында яткан, сусыз икмәк кимергән. Кашыгы белән бирә, сабы белән күзне чыгара. Алуын ялгыз алдым, сатуын атай белән дә сата алмыйм. Танылган татар галиме, Төркиядә яшәгән галим Абдуллаһ Баттал Таймасның Казан төркчәсендә ата сүзләре вә даимләр дигән китабы мәкаль һәм әйтемнәр белән таныштырудан гына тормый. Һәр әйтем, мәкаль төркчәгә тәрҗемә итеп бирелгән. Ахырда исә татарча төркчә сүзлек урнаштырылган. Моннан тыш, кемгә татар дип әйтәбез? Әлеге сорауга да җавап бар. Кем ул Каюм Насыри? Аның биографиясы белән дә танышырга мөмкин. Казан әдәби теле
үрнекләре дип аталган бүлектә исә Дәрдман шигыре, шулай ук Тукай шигыре һәм кайбер башка танылган татар әсәрләреннән кыскача өзекләр китерелгән. Алардагы кәлимәләр, сүзләр төрекчә татарча бирелгән. Шул рәвешле бу китап безнең рухи мирасыбызны күрсәткән бик тә кыйммәтле бер хезмәт. Рухи мирасыбызны барлаган, башка милләтләргә таныткан галимебезнең рухы шат булсын. Без дә кулыбыздан килгәнчә туган телебезне яратыйк һәм мәкальләрне, әйтемнәрне ешрак кулланыйк. Шул рәвешле рухи мирасыбызны кадерлик һәм аңа сахип чыгыйк, ягъни хуҗа булыйк. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе видеоларда очрашканга кадәр. Әлбәттә, комментарийларда үзегез яраткан мәкальләрне, әйтемнәрне язып калдырсагыз, бергәләп укырбыз.